Эфирде Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студиядә Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. Әлмәттә фронт бригадасы ветераннарны якынлашып килүче җиңү көне белән котлый. Ел сайын үткәрелә торган акциядә 200-дән артык кеше катнашты. Бөек Ватан сугышында һәлак булганнар истәлегенә агачлар утырттылар. Барлыгы 2500 корыч агач. Татарстанда балык тоту тыела, сәбәбе ниде? Әлмәттә фронт бригадасы ветераннарны якынлашып килүче җиңү көне белән котлый. Депутатлар, мәктәп укучылары, студентлар һәм артистлар. Ел сайын үткәрелә торган акциядә 200-дән артык кеше катнашты. Узган еллар 12 адрес буенча чыккан булганнар, быел 7 буенча гына. Мы еще ничего не знали, что такое война. Сугыш башланганда Ольга Макаровага 8 яшь кенә тула. Ул аны кайгысыз бала чагыннан мәхрүм итә. Иң якты истәлеге 43 елның сентябрендә Смоленск өлкәсендәге концлагердан азат ителү. Туган якларында Ольга Макарова 19 яшенә кадәр яши. Пуля пролетела вот через косяк, так, а я обычно я 40-то, мы все время жили в окопах, а тут не ушли, не убежали в окоп. Вот. И я, когда вот так вот стояла около стенки, и пуля как летела, упала у меня вот так вот. И как она мне в рот не летела, я не знаю. Артистлар, шәһәр хакимияте, укучылар, студентлар, депутатлар һәм волонтерлар быел котлауларда якынча 200-дән артык кеше катнашты. Ветераннар өчен шәхси концертлар оештыру традициясе пандемия чорында 2020 елда барлыкка килде. Күрше ишек алдында Маргарита Апраксина яши, аның балачак хатирәләрен дә бәхетле дип атап булмый. 11 яшендә кечкенә Рита Псков өлкәсендәге концлагерга эләгә. Ә моңа кадәр үз күзләре белән нацистларның Брянск өлкәсенең Дятково шәһәрендә партизаннарны җәзалауларын күрә. Сугыштан соң Маргарита Викторовна Әлмәткә күчеп килә һәм пенсияга кадәр төзелеш, хәзерге политехник техникумында педагог булып эшли. Маршруттагы соңгы нокта Миниса Сабированың йорты була. Ул Берлинга кадәр барлыгы 150 километр барып җитмәгән. Бөек Ватан сугышында ул Көнбатыш фронтының 22-нче батальонының 8-нче төзелеш бригадасы составында хезмәт итә. Бәйрәмне хезмәттәшләре белән бергә Миниса Мифтаховна соңрак Японияны җиңгәннән соң билгеләп үтә. Узган ел фронт бригадалары 12 адрес буенча йөргән, быел 7 буенча гына. Бөек Ватан сугышында һәлак булганнар истәлегенә агачлар утырттылар. Чупай авылы янында хәтер бакчасы акциясе узды. Анда районның 100-гә якын кешесе катнашты. Барлыгы 2500 корыч агач утыртылды. Патриотик һәм экологик акциядә эшләүче яшьләр, шәһәр предприятиеләре һәм оешмалары вәкилләре, экологлар, урманчылар катнашты. Россия президенты кушуы буенча акция ел сайын үткәрелә. Чупай авылы янындагы посадка 4-нче булды. Һәр ел сайын районда утырту урыны үзгәреп тора. Дөньяның 50 илендә Бөек Ватан сугышы солдатлары истәлегенә агачлар утырталар. Ел башыннан хукук саклау органнары мошенниклык очрагы буенча 291 җинаять эше кузгаткан. Узган ел алар 1122 иде. Һәм кырыкалдарлар авыр һәм аеруча авыр җинаятләр категориясендә антирекорд куйдылар. Алдауның яңа схемаларының берсе ялган банк кушымталары. Шулай ук мошенниклар дәүләт хезмәтләренә дә үтеп керәләр. Ай башында кулланучылар Android һәм iOS платформаларының рәсми кибетләрендә ялган булып чыккан банк кушымталарын күргәннәр. Алар апрель уртасында барлыкка килгән. Бу хакта киберполиция хәбәр иткән. Бу хезмәтләр бер аерма белән оригиналга бик охшаган. Аларның максатлары хезмәт күрсәтү түгел, ә шәхси мәгълүматны урлау. Под видом этих приложений скидывают, получается, ссылки, рекламные какие-то ссылки от банков. В телеграм-каналах рассылка идет, получается, в приложении WhatsApp, мессенджере. Перейдя по этой ссылке и скачав приложение, телефон просто взламывается. И взламывается не только мобильный банк, которым пользуется клиент, но и все мобильные банки, которые есть у клиента.
Дәүләт хезмәтләре аша тарифны озайту схемасы да куркыныч тудыра. Есть неограниченное количество времени для обработки персональных данных страницы в госуслугах, взломанной. Вот. И получается подача заявки во все банки, какие возможно, для получения кредита на лицо, которого взломали. Насколько банк оценит платежеспособность клиента, столько и выдаст кредит мошеннику. Соңгы вакытта тагын бер популяр схема, аны шартлы рәвештә җитәкчеләрдән сәлам дип атарга мөмкин. Операторы сотовой связи никогда не будут звонить и просить продлить срок договора. Такого не бывает. Сотрудники банка своим клиентам никогда не будут звонить и говорить, что по их счетам какие-то непонятные операции проходят. Нет, они звонят в тех случаях, если вы оставляли заявку на кредит, чтобы подтвердить данную заявку, но не более того. Сотрудник полиции никогда не будет говорить то, что по вашим картам проходят какие-то мошеннические действия, надо срочно вас обезопасить. Нет. Ә сезнең туганыгыз бәләгә эләккән схемасы үзенең актуальлыгын югалтмый. 16 майдан алып, Әлмәттә Зифа Балакина урамы буенча хәрәкәт шикләнәчәк. Бирдә юл өслеген капиталь ремонтлау эшләре узачак. Шуңа бәйле рәвештә бу урамда автотранспорт өчен юл ябылачак. Җылылык бирүне дәвам итәр өчен күпчелек халыкның ризалыгы кирәк. Йортта яшәүчеләрнең 3/2 өлеше булырга тиеш. Бу карарны милекчеләр җыелышында кабул итәргә җыелыш протоколын идарәче компанияга тапшыру зарур. Ләкин җылылыкны яңадан бирә башлау һәр җирдә дә техник яктан мөмкин түгел. Бүген бары тик 3-нче һәм 4-нче котельнияларны гына эшләтеп була. Безнең сайтта йорт адреслары белән таныша аласыз. Моның өчен QR-код аша кирергә кирәк. Лениногорскидан махсус хәрби операция зонасына 27-нче гуманитар йөк җибәрелде. Анда хәрбиләргә һәм яраланганнарга госпитальгә иң кирәкле әйберләр тутырылган. Ярдәмне мәхәббәт һәм дугалар белән дип исемләнгән волонтерлар төркеме җибәрде. Отправляем нашим солдатикам. Пусть возвращаются с победой живые и здоровые, а мы их будем ждать. Волонтерлар төркемен 2023 елның 4 гыйнварында Лениногорскида яшәүче Эльмира Уламасова оештыра. Хәзерге вакытта биредә 25 яшьтән 91 яшькә кадәрге 69 волонтер эшли. Гомуми гуманитар йөкләрдән тыш волонтерлар исемле посылкаларда әзерләргә онытмаганнар. Бер тартма мөслимлегә билгеләнгән. Нәкъ менә ул эшләгән оешма гуманитар ярдәм илтү өчен машина биргән. Икенче посылка Лениногорскилыга. Язылу тартмаларга волонтерлар чәкчәк, печенье, үзләре әзерләгән салатлар, носкилар, дымлы салфеткалар, хәлвә һәм конфетлар салганнар. Благодаря нашим солдатам у нас мирное небо над головой. А это глухой. Наш с Лениногорска художник, он с моей работы, он разведчик. Мы ему отправляем гуманитарную помощь. Вот такой маленький, именной. Он с октября 22 года. 2 года он уже там. В отпуск приезжал. Надеется, что он скоро вернется домой с победой. Мәхәббәт һәм дугалар белән төркемен оештыручы Эльмира Уламасова фронтка ярдәм иткән һәркемгә зур рәхмәтен белдерә. Шушы көннәрдә үк махсус операция зонасындагы хәрбиләр өйләреннән хәбәр һәм гуманитар йөк алачак. Анда күп санлы урын җир әйберләре, киемнәр, медикаментлар, азык-төлек, тәм-томнар һәм башка күп нәрсәләр кергән. 25 апрельдән Татарстанда Нерест 2024 операциясы башланды. Республика акваторияләрендә сәнәгать балыкчылыгына тыю кертелә. Балык тоту кагыйдәләрен бозган өчен административ һәм җинаять җаваплылыгы да яный ала. Биоресурслар комитеты Зәй районында законсыз балык тотуны ачыклау буенча рейд үткәрде. 25 апрельдән 5 июньгә кадәр республикада балыклар улдык чәчкән вакытта күпләп балык тоту тыела. Вот уже везде, где мы не были, везде работники государственной лесной охраны Нижегородского лесничества, в том числе Заинского лесничества, спасибо, хочется сказать, молодцы. Везде Минполос имеется, противопожарные. Дай бог, чтобы пожаров и прочее не было. Биоресурслар буенча дәүләт комитетының Зәй бүлеге Росгвардия белән берлектә законсыз балык тоту фактларын ачыклау буенча рейд үткәрде. Балыкчыларны тикшерүдән тыш транспортта тикшерелергә тиеш. Ярга якын урнашкан машиналар да бозу очрагы булып санала. Машинаны
судан 200 метрдан да якынрак куярга рөхсәт ителми. Хукук бузуу өчен административ һәм җинаять җаваплылыгы яный. 4 ай эчендә республикада су биоресурсларын законсыз чыгаруның 18 факты һәм 24 административ эш ачыкланган. Шулай ук 5 җинаять эше кузгатылган. Моннан тыш урман массивларында да рейдлар үткәрәләр. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.